Ой башында кино прокатына Джокер фильмі шықты. Дүнияда ол инде 738 миллион доллар жейді һәм ел вақиғасы булырга да тора. Аны Татарстанда әле караучылар һәм карамаучылар да бар. Караучылар ике төркемгә бүленде. Әлбәттә, барырга кирәк диючеләр һәм бара күрмә тормыштан күңелен кайтыр диючеләр дә җитәрлек. Бүген Казан федераль университетында әлеге фильм турында фикер дә алыштылар. Аңа танылган психологлар нинди бәя бирде соң тулырак Айгөл Бәдретдинова. Я не знал, существую ли я. Кичкенәдән рәнҗетелгән физик һәм акыл ягыннан зәгыйфь герой, ул без моңарчы белгән Джокер түгел, җәмгыять белән рухи яктан сындырылган корбан. Джокер ул үпкәләгән кешеләр образы. Кемдер фильмны яхшы уйланылган маркетинг ди, ягъни режиссер бүген мөһим булган мәсьәләне күтәрә. Авыру кешеләр күбәйде һәм җәмгыятьнең аларга карата битарафсызлыгы арта ди кебек. Горе, которое есть в обществе. Җәмгыятьтәге зур кайгы бу. Фильмнан чыкканнан соң хәтта урамнан баруда чиркангыч иде. Фильм мәхәббәт, дөресрәге, аның бүгенге кешелек дөньясында булмауы хакында. Это показали просто внутренний мир любого, каждого из нас человека. Тогда каждый из нас потенциальный убийца. Фильм о семье прежде всего. Фильм беренче чиратта гаилә турында. Анда нинди тәрбия булган, гомумән аны гаилә дип атап буламы? Бэтменның формулашу тарихы дип тә атыйлар фильмны. Ничек кенә булмасын, Джокер кино сәнгатендә әлегә яңалык. Гади кеше фаҗигасе дә, социаль тигезсезлек дә, режиссер нәрсә җиткерергә теләгән соң? Не тот персонаж. Нет, они по-другому же историю сняли, не про того. Сораулар ачык кала бирә, хәтта безнең оператор белән корреспондент та уртак фикергә килә алмады. Ә без исә кинотеатрга Джокерны яңа гына караган тамашачы фикрен белер өчен юл алдык. Җәмгыять гаепле булды. Кешене алар аңламадылар. Үгәй исемне гаепле дә булгандыр инде әнисе белән. Аңа ярдәм кирәк иде. Ул бүтән мәктәпкә йөрергә тиеш иде, бүтән балалар белән. Научись управлять собой и меру твоих ног. Так что, наверное, виноват он, да. Бәхәс дәвам итә. Миллиардлап акча җыйган картина елның төп вакыйгасы булыр дип фаразлана. Булачак психолог һәм педагогларга да уйланыр сәбәпләр күп. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.